Assalamu alaikum, hürmetli tamaşaçılar. Uzak yollar bizni bugün Şirmişen rayonunun Şirmişen avına alıp geldi. Selmanovlar ailesine Assalamu alaikum, ne hallerde yaşap yatasız? Assalamu alaikum. Men Marat bulam. Aysulu. Samat, bu bizim bağlarımız. Sasha. Salavat. Samina. Aysulu Egerjiden, Marat Şirmişen'den. Gışık utu Tüben Kamada qabına. Uzaq da ötmey Marat bik üzünçelikli etip təqdim yası. Bütünesi bilsin әлі, bütünesi işitsinler әлі деп radioga yazdım da şundan ul baştan anlamıcı da kalgandır indi, no şakattılar indi ne. Ол 14 февраль еді, ғашықлар күні. И Bulgar radiosu aşağı ол ясады тәқдим. No, мен ризалаштым инде. Turmuş bizəgi bit ul balalar dibіз, mine siz balalar olurğa bulğansız. Kim təqdim yasadı, qoysığız xəl etdi? Başta bir yıl degенде болмаданлары битинге кеч. И вот 3 yıl yaşagaç, no келіп шықмаға, şimdi biz Marat біле сөйлешіп, no алып қарик тибінде, мәшалай алдық. Kineşleştik indi başta var bir. Mine anan biteli ol tizgine birmiler, нәрселер işlerge kirek buldu son mine. Biz başta бардық өзі біздің опекаға, жидық документлар, біздің қойдылар очередька и көрсеттілер міне Саматны, біз başta алдық Саматны. Ол әйтісені ашаған бетінде, кішкене вақытта вообще да ашаған еді әйтісені. Әтисіне ықшап үскен Самат, әлі ул вақытта үзінің балалар йортынан алынғанын білмей. Әбек тизден Самат үзінің бір туған абайлары білен қауышып бірге яши башлай. Аннары Саматны алып қойдқаш, қыз аласы келе бітені малайдан соң, біз енді шылай тоқталырбыз деген бір қыз, бір малай. Аннары қыз аларға барғаш опекаға бізге айттылар, міне сіздің ұлығызның бар bir туған абысы һәм 10 айлық bir туған інісі. Туған абайлары бар дейділер. Bir туғанлары. И біз аларны бетінде бітінісін бірге жиып алдық. Baştan iyi de yaxşılап сөйләштек инде. Yetimlerini әти әниле иткән Сәлмәновлар күп балалы гаиләгә әверелә. İçisin beni üstürüp, yaşap, Ümmetibizini kızga baribir ezmedik. Nihayet siz indi şiratqa basıp kızga da bardınız. И быйыл менә февраль айында безгә шылтыратылар. Siz basıp торайсыз кызга, шылай-шылай сезгә кирәкле кыз килеп чыкты, килеп карыйсызмы дип инде без бардык, карадык. Муаппеттәки бит инде. Ну, юкнылы дип инде ансын. Әйе, күңелне җилкеткән кызчык арабызда утырганда арып, йоклап та китте. Сәлмәновлар гаиләсендә бу җәһәттән тәртип, тәрбия җаен беләләр. Сөйләшәбез инде, тәртип турында күбрәк сөйләшәбез, малайлар булгач бит инде төрле чаклары була аларның. Шул тәртип, үз-үзеңне ничек тоту, мәктәптә үз-үзеңне ничек тоту. Без бәләкәйдән аларга аңлаттык, ничек нәрсә куән килеп чыкканнар дигән кебек, чөнки мәктәп 1-нче класста, садикта мен бер-берсен үртиләр алар, нитәләр. Шундый Сиңа нең үзеңнеке түгел дип. Килеп чыгарсындай ниләр, без бәләкәйдән өйрәттек инде аларны ничек килеп чыктылар, куән алдык, ничек нәрсә дип аңлаттык инде ни. Беләләр инде үзләренең әтиләре бар икән дә. Беләләр, әйе. Безнең менә Самат футболга бирдек инде без, ул безнең гиперактивный кичкенәдән иде. Мин футбол яратам. Саша, сиңа инде түгәрәкләр эше мәктәптә ничәнче сыйныфта укыйсың? Мин 6-нчы класста укыйм. Мине 12 яшь. Сашаны бигрәк эшчән дип мактый әти-әниләре. Безнең агач остасы инде ул эшләргә бик нык ярата инде. Эшчән гел минем янымда йөри, гел үзем бирәле, үзем кисим әле, үзем ясыйм әле. Мин идәнигә булышам, әтигә булышам. Урамда мин әтигә булышам. Идәнигә булышасың, әйме? Яхшы. Абысыннан үрнәк алып үскән Салават музыка мәктәбенә йөри.
Мен баянда. Үйренәсең indeymi? Сиңа баян алдылармы? Әйе. Киләчәктә безгә бер бию көйләре уйнап биетерсең әле, ярыймы Салават? Баянда уйнарга өйрәнгән малайга гел киләнеп, җырлап йөргән өчен Салават исемен кушкан Сәлмановлар. Беренче алган балага Самат исемен килештерсәләр, Сашага кайтканда 4 яшь була. Шуңа исемен үзгәртмиләр. Алар хәзер барысы да укучылар. Мәктәпкә махсус автобус йөртә. Безнең глава тырышты инде балаларга автобус бүлдерде инде. Автобус иртә белән бөтенесен җыеп алып китә инде балаларны. Шулар шунсы яхшы инде менә. Биттан соң инде алар әби бабайларга кайта. Әби бабайлы гаилә тулы була инде ул. Бары бергә югын уртак итеп яшиләр. Алар белән ничек тә шөгыльләнәсе килә, аларга күбрәк белем бирәсе килә үземнең дә инде. Белгән һөнәрләремне аларга тапшырасы килә бит инде. Менә мин җомгаларга йөрим инде. Менә бу Саматны да, Сашны да мәчеткә йөртәм үзем белән тоже. Алар каникуллар оештыралар безнең мәчеттә. Менә каникул вакытында инде балалар үзләре генә йөриләр. Алар дин белем алаларында әзме күпме дәгалар өйрәнеп кайталар. Менә шулай тырышабыз барсын. Безнең балалар бик тыныч булдылар алар. Гел аяк арасында мин эштә булган вакытта үзем финанс хезмәткәре мин эштә вакытта алар үзләре ашаргалар пешереп, ирләрне җыештырып, бер-берсен карашып, мәктәпкә озатып, каршы алып менә шулай тату дус яшиләр. Дус тату гаилә булып яшәүгә ни җитә, әмма үзара аңлашып яшәүдә әби бабайларның да зирәк акылы кирәк. Biz Aysul'na üç kızımız gibi kabul ettik. Bik yarattıq. Ул да безгә бер качанда сүз әйткән. Без анарга кызым дип кенә әйтәбез. Потому что безгә бик якын, бик якын. Марат бигрәк гаилә җанлы. Кул эшенә оста булып чыкты. Тәвәккәл. Җир участогы алдыгына киттек, нәтиҗәле башладык. Үзебез бөтен нәрсәне ясыйбыз дип инде. Инде йорт төзелеп беткән диярлек, үзләреннән бигрәк балалар өчен тырышалар, ә иң мөһиме балалар да рәхмәтле булып үсә. Без әнигә, әтигә зур рәхмәт итәбез. Аларны яратабыз. Смотрят, собирают в школу, я так их люблю, потому что все делают они для нас. Гаилә башлыгының әллә ничә дипломы бар. Читтән торып тагын укырга кергән. Электрлаштыру өлкәсендә Сәлмановлар нәселенең 4нче буыны. Мин нефтяникларда эшлим, электрик булып инде. Сез инде хәйдә генә дәрәйме? Менә безнең шундый сорау бар инде һәрбер гаиләгә шушындый бик җаваплы адымга барырга җыенган гаиләләргә менә сез тәҗрибәле әтияни буларак инде нинди киңәш бирер идегез? Менә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Ул бит инде бала бит, ул бала, ул кеше язмышы, аны алганда уйларга кирәк, шулай бит ничегрәк нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Айсылу, ничек уйлыйсың? Ул менә йөрәктән чыга улай бер менә ничек инде вот нәрсәгә игътибар итәргә? Бала ул үзең тапкан бала да шундый булырга может, алган бала да шундый булырга может. Ул вот аның мин йөрәк белән сайларга инде. Сайларга кирәк, ул шуннан тора бөтен нәрсә. Içten, күңелдән үзе ничектер тартып килә ни. Менә езне бастырсалар да ез баладан сиңа дигәне, Алла биргән бала сиңа дигәне үзе ничектер тартылып килә. Ул аны аңлатып булмый. Бер-берсенең җылысын тоя, үз тиңен меңнәр арасыннан таный белгән гаиләнең нигезе мәхәббәт әлбәттә. Без ышанабыз. Бар, ышанабыз, ул терел кешене чирләгәндә терелтә. Даже менә кеше менә температура булса да килеп, мен бит сине яратам дип сыйпап җибәрсәң, температурасы да китә. Әдәм исә кайнар чәйләр ясадым, тырып чәйләр дә терелтә ул мәхәббәт. Кеше кайгысына битараф булмаган, башкаларның кайгысын үзенеке итеп кабул иткән гаиләләр була. Шуларның берсе Сәлмановлар гаиләсе. Алар 3 җегет алганнар, бер кыз алып үстерәләр. Киләчәктә дә ул балаларны тормышка, олы юлга озатырга Ходай Тәгалә сезгә көч бирсен. Бик зур рәхмәт сезгә шәхсән үземнең исемнән дә, тамашачылар исемнән дә. Хөрмәтле тамашачылар, без сезне Чирмешән районының Чирмешән авылында яшәүче Сәлмановлар гаиләсе белән таныштырдык.
Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.